Урта Терешко авылында туып үскән. Бүгенге көндә Радищева бистәсендә гомер итүче инебез, яраткан абыебыз Мөкаддәс Мөталләп улы Альбиковның 20 сентябрь көнне юбилейлы туган көне. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләребезне без, апасы Тәскирә, балалары Лилия, тормыш иптәше Равил, Гөлнара, тормыш иптәше Александр, Шәфик, тормыш иптәше Эльмира, бала аныклары белән, апасы Тәнзилә, балалары Венера, Марс, тормыш иптәше Гөлшат, бала аныклары белән җиткерергә ашыгабыз. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелле идем. Бүген карап аптырап торабыз. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Бүген бу истәлекле көн бездән иң җылы теләкләр һәм изге бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Бәхет кышларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. Ир-атлар бу тормышта 3 биеклек алырга тиеш диләр. Син 3-не генә түгел, 1000-нән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да илгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Гомернең һәр көне имин булсын һәм куелган бар максатыңа ирешеп, кыйммәтле кешеләр белән очрашып, гаиләңне елмаю белән сөендереп, һәр иртә ниятләгән барлык эшләреңне дә эшләп өлгереп, бүгенге бәйрәмеңне күңелле каршылап яшәргә язсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Бүген юбилей инебез каршы ала таң белән. Насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый, талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәр бер эшегез. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәр бер кешегез. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне, утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Кадерле Мөкаддәс Мөталләбович, якыннарыгыз гаиләләре белән махсус сезгә дип җыр сайладылар. Кабул итеп алыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәр бер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бер кемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгелебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгелебез, сагыш җилләре ятлар сүзе кермәсен. Гомеркәйләр матур үтә, парлашып усаңына. Сүрелми сөю ялкыны, яратып торсаңына.
Turmuş yollar qatlawlı Ağır şoqlarını jingərgə Birgə bulayıq ömürgə Turmuş yollar